Урындаға пилемсен ал еще да бар. Все хорошие дела с чего начинаются? Как вы думаете? Нәрседен? Бисмилля. Поян бildin. Молодец. Как тебя зовут? Мухаммад. Мухаммад, мама. Так сегодня же вот как раз праздник, посвященный Мухаммаду, пророку. На татарском или на русском? Кто понимает на татарском? Руки поднимите. На татарском. Ага, теперь на русском кто? Ага, бик яхша, яра. Гараб шесидис. Бик яхша. Бисмилляхи рахмани рахим. Давайте я буду задать вопросы, вы будете отвечать, хорошо? Согласны? Ну, допустим, сколько у вас здесь всего? Кто может сказать? А? Сколько? Около 50 человек. Ага. Так, организаторы. Правильно? Нет? Кто больше? Для чего мы собрались? На какой праздник? Ага, Маулид. Хорошо. А что такое Маулид? День рождения пророка. Ага. Мы собрались здесь, сегодняшний день, да, сегодняшний праздник, для того, чтобы вспомнить пророка Мухаммада. Хорошо. Ну как мы его будем вспоминать? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна а'тайнака аль-каусар. Куль хуаллаху ахад. Аллаху самад. Алхамдулиллахи раббил аламин. Рахманир рахим. إن أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. Kil, mana bu endi shin sabon to'yibotdi. Ko'rganingiz bormi? Mana shunda. Isming kim sening inim? Рустам. Sen kurashasizmi? Sabon to'yda kurashmaysiz-da? Не пробовал, спортсмен? Молодец. Ayda ketdik. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله. قل أعوذ برب الناس مالك الناس. Вас Алина зовут, да? А кто вам такой прикид придумал модный? Мама. Qaradi mana. Amina и ее самая лучшая мама. Shularmi? Maryama bilan bo'lak sizlarga rahmat. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده. Ин Allah разыманы Allah шиклеген. Мухаммад казанмыйша багышлый үзен. Тормышка ышыруда изген нияте, сабыр түзінлікті жиңа михнәте, кешеләр күлінені инәну кертә, Allah хаққына дип эшли эшләрен. Resulullah namazda o başındadır anın tacı. Ümmeti ümmeti deyip oğadır gözünden yaşı. Resulullah ruzasında zikreytip sayrı kışlar. Şol kışlardan örnek alıp salavatlar eytik dostlar. Rabbim Allah'ım bidim olsa Mina cennet bulur miken? Sina cennet bulur olsa Ota-onan razı olsa. Bugün Mevlid beyremi, Peygamberimiz tuğan günü. Şuna göre biz ballarını mında jeydik. Алар да безнең динебезнең матурлыгын күрсеннәр һәм дә шатлансыннар шушы Пәйгамбәрбез туган көнендә. Беренче тапкыр оештырасызмы? Бу мәчеттә безнең Мәүлид бәйрәме булды инде бөтен шәһәр күләмендә узган. Анда имамнар, абыстайлар булды. Башка төрле кешеләр хәзер балалар өчен бүген. Нинди балалар
Монда төрле балалар, ятимнәр йортыннан, гарип балалар, инвалидлар һәм башкалар. Кызганышка каршы Мәүлид бәйрәме онытылган, аның традициялар юк дәрәҗәсендә, хәлбуки Казан шәһәрендә һәм Казан астында Башкортстанда. Шуңа күрә халык бу бәйрәмне белми дәрәҗәсендә әле ул торгызылыгына башлады. Мин уйлыйм, Мәүлид бәйрәме безнең мәдәни, милли, дини тормышыбызны, рухыбызны кайтаруда зур вазифа башкара алыр диеп. Бүгенге очрашу ярдәм мәчетендә булуы аның үзенә күрә бер тирән мәгънәсенә ия, чөнки ярдәм мәчете иң актив эшләүче мәхәлләләрдән балалар белән, иҗат даирәсе белән, зыялылар белән һәм кадерсез кызганычка каршы кына булган кешеләр, инвалидлар белән эшлиләр. Бик зур савап алдылар алар бүген.